Bizning arxivdagi materiallar, Чувашиядagi arxivdagi materiallar, buna har Kazandagi materiallar benim başımni tagı tuturdular. Men har Kazanga barga ымтылып торам. Республиканың Татар автономиясе рәисе Хайдар Сафиуллин үзе туган Урмай авылы тарихы белән монда беренче ел элек кенә шөгыльләнә башлый. Шул кыска гына вакыт эчендә дә ул энесе Фәнис белән шактый материал тупларга өлгергән. Дөрес узган гасырда бу эш белән аларның авылдашы Сәнәтулла Басиров та шөгыльләнгән. Ветеран вафат булганнан соң ул калдырган бай мирасын өйрәнергә абыйлы энеле Сафиуллиннар алына да инде. Бу документларны bir zor gına müşuk bilen diyen şekilde zeyganın doğanda как попало, nesle попало, kalkuzdan da mekteplerden de şla zeygan. No, anın ısına sığırga eli paka tertipke getirir. Alayın anda dokumentini bir-birsine bir tane kitap ni sıyır etsen bir-birsine ana tataştıra da bilir ekile. Kayan niçek tegi kağızını okup sığıp itiriye kire. Hazırında biz anı üzümüzden istimizge aldık. O materyallarını Мәцет исемен алдык. Национальный культурный автономия татар үзебезнең Чувашия Хайдар абый да өстенә алды. Чувашстан Республикасы татар авыллары үткәне һәм бүгенгесе Урмай авылы дип аталган бүгенге фәнни гамәли конференциядә шул җитди эшнең бер тармагы булып тора. Биредә Казан һәм Чабаксар галимнәре Урмай тарихын, анда яшәгән шәхесләрне төрле яклап өйрәнү тәҗрибәсе белән ортаклаштылар. Монда демография, ул чактагы авылдагы вазгыять та читтә калмады. 1890 елны Казан губернаторына губернатордан Урмай авылы Мулласы Фахридиновны Төркиягә акча җибәрү турында тикшерүне сорап яшерен рапорт килә. Бу язы Шыгырдан авылы крестьяны Хәрим Тимербулатов 1897 елның май аенда Гирлистан приставына авылның 3-нче җәфет мәчете мулласы Сәлахетдин Сәлимҗанов Якуповларда кунакта булганда патшага каршы кыю сүзләр әйтергә, батырчылык иткәнлеген җиткерә. Патша заманнарында авылларда кеше туыны, үлем китемне мәчетләр алып барган. Архивларда Урмайның байтак метрик язмаларында сакланып калган. Метрик язмаларына чуашлар, хәтта чуашлар да язылган. Чөнки алар шукынмаган чуашларның исемнәре күбесенчә татар исемнәре, мөселман исемнәре белән җиргәннәр. Без ширкәү документларына теркәлмәгән безне Müslüman metrika könəgələrine Türkiye güzeli deyip yazan münəşəqət birələr. Hem onların bile isimlerini parasak, onlar üzeri şuaş kişileri. Ama lakin şista tatar isimleri. Eğitip güne gidip, mesela vakit İlmədov, Qalmət Qarmanayev, Hamidullah Qalmətov. Татарстан Фәннәр Академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты 2009 елда Россия төбәкләрендә яшәүче татарларның мәдәни мирасын өйрәнү буенча комплекслы экспедициялар оештыра башлый. Шул вакыт араларында 20дән артык төбәк тарихына багышланган китап дөнья күргән. Узган ел шундый экспедиция Чувашстанда да булган һәм байтак кына кыйммәтле әйберләр табылган. 18 гасыр ахыры 19 башына караган кызыклы куязмалар табылды. Аннан соң аерым бер кешеләр белән очрашып, аларның әби бабаларыннан калган инде мөнәҗәтләр, бейтләр язылган. Шулай ук шушы авыл тарихына караган легендалар язылган, кыска тарихлар белән таныша алдык. Сирәк Коръәннәрнең берсе белән таныша алдык. Ул Тукай авылында табылды. 19 гасыр ахыры 28 башына караган алтын кысалы Коръән безнең өчен кызыклы булды. Һәм шул ук кешедә инде бейтләр, мөнәҗәтләр язылган, аерым бер дәфтәр, әлбәттә инде бөтенесе бу сөйләгәннәр алар барысы да гарәп язуында. Бүген төбәкләрдә яшәүчеләр үзләре дә туган якларының тарихын, аннан чыккан шәхесләрне өйрәнү буенча зур эш алып баралар. Китаплар басыла, һәйкәлләр ачыла, истәлек такталары куела, төбәкчеләр форумнары уздырыла. Әлеге эшкә беренчеләрдән булып Ульяновск татарлары 15 ел элек үк керешә. Без сызганып тотындык, оештырдык совет татарских краеведов, кем язган, кем язырга жыйынган, шындай халык. И уже уздырдык 5 форум татарских краеведов, анда езден артыграк кеше жыйыла. Әлбәттә, ил тарихы белән бергә туган як тарихында өйрәнергә кирәк. Берничә йортлыгына авыл булса да, аның турында китап чыгаруны максат итеп куярга кирәк. Бу тарих искиткеч бай һәм искиткеч зур. Шуңа күрә биредә яшәгән балалар, төбәк тарихчылары да бу тарихны яратса, аны өйрәнсә, бик яхшы булыр иде. Беләсез, хәзерге көннәрдә мәктәпләребездә төбәк тарихын өйрәнүгә аерым сәгатьләр юк, әмма федераль дәүләт белем стандартларында аерым мадда бар. Һәрбер бала, һәрбер мәктәп укучысы
үз төбәк тарихын, үз халкы тарихын, үз халкы ғөрф-гадәтләрен белергә тиеш дигән мәддә бар. Чувашстаннан Рамис Сафин, Ахмет Бедарисов, татарлар.